Дұрысын әйткәндә, гражданскийнен никах укылмаган булып чыга. Алар временный гына торалар, ул временный торган сүзләр, хәзер әйтәм, никах юк, никах укылмагачтан ул зинага керә. Ул зинадан туган балалар нинди булган белмим. Анысын хәвефле ишетелә, бихәвефле ишетелә. Бер өйдә бер ир, бер хатын никахсыз яши икән. Никахсыз, например. Аларның яшәгәннәренә инде фәрештәләр дә, ниләр дә риза бәхил түгел аңа. Ул зинага керә. Зина кылу инде, зинаның бер зина, хәзер бер зинаны гына әйтәм. Бер зина бер кеше үтерүгә керә ди, гынахы. Ничә зина кылына гражданский нинди гаилә була ул, нинди нәрсә була ул. Бер кеше үтергән гынахыны каян ничек итеп бетерәсең? Шуңа күрә кияүгә чыгасың икән, олы хатынма, кеше хатынма, кыз кешеме, ир кешеме кияүгә чыксын тормыш итәргә, әҗер савап җыярга, балаларга тәрбия бирергә, күңел эшеңенә гражданский ир белән хатынны торуы, мин никахка да кертмим, нигә дә кертмим. Әгәр дә менә олырак кына 40 яшьлек кенә хатын кияүгә чыга икән, былай гына тора икән, ул например, баласы бар икән, әгәр дә никах укылмый икән, чын ул кияүгә чыкмый икән, Аллаһ Тәгаләнең никахы булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә никахы нәрсәгә була? Мин әйтмим, кияүгә чыкмагыз, иләнмәгез дип тә әйтмим. Тәртип белән шәригатьне үтәп, сөннәтне үтәп, никах укытып, семьяга жараклы итеп кияүгә чыгарга кирәк. Семьяга жараклы булып иләнергә кирәк. Әгәр дә инде гражданский дип урыс гадәте белән кияүгә чыгалар, иләнәләр икән, ул тормыш түгел. Ул временный гына, инде грубый итеп әйтәм, зина кылуга гына керә. Ул бала тәрбияләргә дә кермәй, гаиләне барырга да ярдәмләшмәй ул. Бер кычкырышканчы, бер әрләшкәнче генә яшиләр дә, барсын дип куып чыгару, барсын кит дигән сүзләр күп була анда. Чөнки ул никах безнең нәрсә өчен? Сәламәтлек өчен, тынычлык өчен, гаиләне матур итеп апарып, балаларны тәрбияләр өчен. Әйтмим, ире үлгәнме, кияүгә чыкканмы, ырышмыйм, берсен дә ырышмыйм. Чыксыннар никах белән, бер-берне сынайм дип зина кылмасыннар. Бәхетле булыр өчен кияүгә дә чыксыннар, иләнсеннәр дә, ылайган гомердә дә никах белән кеше дә кияүгә чыга, кеше дә иләнә. Бары сөннәтебезне үтәп, шәригатьне үтәп, туганлыкның кадерен белеп, гаиләнең кадерен белеп, никах укытып, гаилә кырып яшәсәләр, бик бәхетле булырлар ие, сәламәт булырлар ие, аларның ике яктан килгән балалары булса да туганлашып яшәрләр ие.